Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Endi Ramazon oyi yiroq qolmadi. Bir ish hafta qoldi Ramazon oyina. Endi шуңар biz hozir әзерләнәбез шушы Ramazon oyina. Alloh Taala шушы Ramazon oyini bilir өчен инде күп аятлар иңдерде. Но самый иң беренче без белергә тиеш менә шушы аятны. Аллаһ Таала Коръәндә әйтә: "Ва ма халакатул джинна вал инса илля лиябудун." Мин җиннәрне һәм кешеләрне бар кылдым ди, миңа гыйбадат кылсыннар өчен генә ди. Ягъни Аллаһ Таала гыйбадат өчен баракат китерде адәм баласын икән. Җиннәрне дә һәм кешеләрне дә гыйбадат өчен баракат китергән. Менә мәсәлән, без берәр оешмада эшлик икән. Бер организациядә. Һәм безне командировкага начальник җибәрә икенче шәһәргә. Без кайтабыз үзебезнең вазифаны үтәмичә. Директор безнең сорый, нәрсә үтәдемме дигәч, мин клубка бардым, кибеткә кердем, ул аны сорый, мин синнән аны сорамыйм ди, мин сиңа нинди нәрсә белән җибәрдем, шуны сорый ул. Нәкъ шулай Аллаһ Тәгалә алсак директор урынында булса, безне Аллаһ Тәгалә бу дөньяга җибәрде гыйбадат өчен икән. Шушы имам Ан-Навави дигән зур галим элекке заманда яшәгән, шулай итеп яза ул. Без барака килдек ди, барака китерелде, Аллаһ Тәгалә безне барака китерде, ни өчен гыйбадат өчен ди. Безнең хакыбыз ди шушы гыйбадат буенча руш әйтмеше заботиться итәргә шушы гыйбадат буенча инде. Аны сакларга. Чөнки без гыйбадат өчен барака килдек ди, галим әйтә инде. Һәм фа инна дарун нифат, чөнки бу дөнья ди ул бетә ди. Бу мәңге түгел ди бу дөнья ди. Һәм без бу дөньяда просто теге руш әйтмеше пересекать кына итәбез шушы дөньяны гына. Но без ахырыбыз безнең кабер булачак һәм ахират булачак. Шушы ахиратка карап безгә нәтиҗә ясарга кирәк, без монда Аллаһ кушканын үтибезме, юк микән дип. Аллаһ Тәгаләнең кушканын үтәр өчен кирәк беренче аңларга ташта бу ниямәт Аллаһ безгә бирде. Шушы ниямәт өчен без Аллаһ каршында җавап бирәбез. Шушы ниямәтләр безгә без Аллаһ Тәгаләгә шөкр итәбез микән? Шушы ниямәтләр бик күп. Ва ин тагудду ниямәталлаһи ла тухсуха, Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр дә сез Аллаһ Тәгалә биргән ниямәтләрне санасагыз, сез сона бетерә алмаячаксыз ди. Мәсәлән, бер хәзрәт әйтмеш ди, безнең калькуляторлар җитмәячәк, шушы ниямәтләрне саный башласак. Бер күздә күп ниямәт бар, бер аякта күп ниямәт бар, колакларыбызда күп ниямәт бар. Без әйтәбез, күз күргә тиеш, инде колак ишетергә тиеш, кул тотарга тиеш. Но бер вакыт колак ишетмәсә, күз күрмәсә, күрәбез күп ниямәт югалды. Шушы ниямәт күпме тора бу, күпме бәя менә бу бер күзе, шушы бер колак, бер аякның бәясе күпме микән? Аның бәясе бик кыйммәт. Бу ниямәтләр, бу сәламәтлек ниямәте, бу тән ниямәте, Аллаһ Тәгалә каршында без аны өчен җавап бирәбез. Монда шушы автор яза шушы китапның Аллаһ Тәгалә кемгә иң зур ниямәт бирә икән, ул ислам ниямәте дип әйтә. Аннан да зуррак ниямәт юк. Да без әйтәбез, мәсәлән, байлык ул ниямәт, ризык ул ниямәт, ризык мул. Балалар ул ниямәт, сәламәтлек ул ниямәт. Но моннан да кыйбатрак, моннан да зуррак ниямәт бар, ул аталар һидаят, тәүфик дип Аллаһ Тәгаләнең юлы. Шушы автор китапны яза, күпме кеше шушы һидаяттан, тәүфиктан мәхрүм калган ди. Ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дигән сүзеннән күпме мәхрүм калган ди. Кеше ул турында уйламый да, аны турында аны заботиться итми шушы буенча инде. Бу иң мөһим нәрсә. Бу иң мөһим нәрсә. Күпме кеше гунахка баткан дип әйтә. Гунахта яши. Излек кылмый. Шуның белән шушы гунахлар белән кабергә китеп бара, Алла сакласын. Аллаһ Тәгалә безгә күп ниямәт бирде. Ризык ниямәте бирде, сәламәтлек ниямәте бирде, тән ниямәте бирде. Без шушы ниямәтләр өчен шөкр итәргә тиеш, үзебезнең тел белән, үзебезнең фигыльләребез белән, гамәлләребез белән. Һәм галимнар әйтәләр, иң зур шөкр булып санала ди Аллаһ Тәгаләгә буйсыну. Әгәр дә без шөкр итсәк Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва из тә'әззәнә раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум." Сезнең Раббыгыз хукым кылды ди, әгәр дә сез аңа шөкр итсәгез ди, ниямәтләрне өстим ди. Әлбәттә өстим дип килә монда Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән-и Кәримдә. Галимнар әйтәләр, иң зур
Шөкер итү ул Аллаһка буйсыну дип әйтәләр. Мәсәлән, әгәр дә без намаз укый башласак, ураза тота башласак, Аллаһ Тәгалә без Аллаһ Тәгаләгә шөкер иткән булабыз. Шөкер иткән өчен Аллаһ Тәгалә безгә вәгъдә итә, нимәтләрне истим ди. Намаз укысак, ураза тотсак, хаҗ кылсак, нимәтләр истәлә. Анда кеше может бой булмаска. Мәсәлән, намаз укып улмашына барып мискендә булырга. Но Аллаһ Тәгалә әйтә, нимәтләрне истим ди. Но бит нимәт ул байлык кына түгел бит. Байлык бар, сәламәтлек, то есть нимәт ул сәламәтлек монда нимәткә керә. Күңел тынычлыгы нимәт, балалар тыңлавы нимәт, балалар тәүфиктә булуы нимәт. Бу да нимәт. Яхшы күршең сен тоже нимәт, зур нимәт санала. Аллаһ Тәгалә нимәтләрне истим ди. Да бәлки син мәдди яктан анда может теге байымассың. Но икенче яктан Аллаһ нимәтләрне исти. Күңел тынычлыгы бирә. Яхшы күршене бирергә мөмкин. Балалар тыңлаулы булып үсә. Менә бу нимәт түгелме? Нимәт Аллаһ Тәгалә нимәтләрне истим ди. Ничек без шушы нимәтләргә шөкер итәргә тиеш? Намаз уку белән, ураза тоту белән, хаҗ кылу белән. Тагын бер хадисне монда укысы килә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте: "Ихтаним хамсан кабла хамсин." Менә безнең Рамазан ай җитә. Рамазан ай ул бик теге изгелек кыла торган ай. Хәтта бер хәзрәт әйтә, бу чемпионат мира башлана ди Рамазан аенда. Чемпионат мира башлана бокс буенча түгел, футбол буенча түгел, баскетбол буенча түгел. Чемпионат мира башлана кем изгелекләрне иң күп итеп җыя ала. Чөнки Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә, Рамазан аенда ди саваплар күбәя ди. Мәсәлән, син изге гамәл кылдың, гади вакытта, ул вакытта бер савап. Рамазан аенда ул вакытта саваплар арта. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә, ул әйтте, Рамазан ае җиткәч, Рамазан аенда ди сүннәт, нафилләр, фарыз кебек савап языла ди. Фарызлар 70 фарыз кебек савап языла ди. Ягъни изге гамәлләр 70 мәртәбә арта икән. Мәсәлән, син гади вакытта намаз укыйсың, сиңа бер намаз языла. Рамазан аенда намазны укыйсың, 70 мәртәбә савабы арта. Но әгәр дә мәчеткә килеп укысаң, 70 тапкырда арты, тагын 27 мәртәбә тагын арта синең савабың. Кызганычка каршы без савапның кадерен белмибез. Чөнки савапны тотып карап булмый. Акчаның кадерен беләбез, матди яктан кадерен беләбез, акчаны тотып карап була. Эшкә урнашасың, аңар сиңа түлиләр акча. Шабашкага барасың да акча түлиләр, 100 мең, 200 мең мәсәлән. Но син намаз укыдың, сиңа беркем дә кесәгә акча тыкмады. Син счетыңа акча килмәде. Нәрсә була намаз укыгач? Савап языла. Савапның кадерен кайчан кеше белә башлый? Кабергә кергәч. Чөнки Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мәйтне 3 ай бер затады, икесе кире кайтады, аның белән бергә берәүгә китә ди. Аны зата гаиләсе диде, аны зата малы диде, аны зата гамәлләре диде. Семьясы керми анда, малы анда керми, кире кайтып китә, аны белән бергә гамәлләр гына керә икән. Менә кабергә кергәч үк монда валюта үзгәрә. Анда рубли, доллары бармый анда кабергә, анда бара синең менә бу дөньяда җыйган саваплар. Менә бу хадис пәйгамбәр саллаллаху әйтте, 5 нәрсәнең кадерен бил, 5 нәрсә килгәнчә хәтле. Үзенең тормышының кадерен бил дие, үлем килгәнчә хәтле. Үзенең сәламәтлегенең кадерен бил, шир килгәнчә хәтле. Үзенең буш вакытының кадерен бил, шөгыль килгәнчә хәтле. Үзенең яшьлегенең кадерен бил, картайганча хәтле. Үзенең бай вакытының кадерен бил, факирлек килгәнчә хәтле ди. Ничек кадерен бил дигән сүз? Изгелекдә куллан дигән сүз. Аллаһ ризалыгы өчен изге гамәлләр эшлә. Үзенең тормышының кадерен бил, үлем килгәнчә хәтле. Син бәлки урын өстендә ятасыңдыр. Может, үлемдә җитәргә тиеш сиңадыр. Но син әле яшисең, син әле Аллаһ Тәгаләне зикр итә аласың, намаз укый аласың. Куллан шушы вакытны. Андары үзенең сәламәтлегенең кадерен бил, шир килгәнчә хәтле. Сәламәт вакытта без мәчеткә килә алабыз, изгелек кыла алабыз, мәдрәсәгә бара алабыз. Андары сәламәт вакытта мәчеткә килә алабыз. Сәламәтлек киткәч, күпме бабайлар хәзер мәчеткә килер, килә алмыйлар. Чөнки аяклары йөрми. Андары үз буш вакытының кадерен бил, шөгыль килгәнчә хәтле. Буш вакытта без я телефонда үткәрәбез, я телевизорда үткәрәбез. Буш вакытның кадерен бил дигән сүз куллан изгелектә.
Яғни буш вакыт синең килеп чыкты мәсәлән. Синең мөмкинчелегең бар, я телевизор карарга, я телефон карарга, я намаз укырга, я Коръән укырга. Кайсысын син сайлыйсың? Син телевизорны сайлыйсыңмы или намаз укуны сайлыйсыңмы? Бу әйтелми, телевизор карарга ярамый, телефон карарга ярамый. Но син хотя бы әзрәк изгелектә кулланып ал шушы вакытны. Ал. Мәсәлән, Коръән укып ал, намаз укып ал. 2 сәгать китте, синнән шушы 2 сәгатьне син кире кайтара алмыйсың. Аны еш сөйлим, тагын да сөйләсе килә, теге обычно бит инде хоккей карыйбыз, анда футбол да карыйбыз. 22 кеше бер туп артыннан чабып йөри, 2 сәгать буе без аны карадык, бернә файда алмадык, вакыт үтеп китте шуның белән. Да, аның гынахасы юк, әлбәттә, но вакыт үтте. Шуның белән китте, барды, бүтән кире кайтарып булмый. Анда үзенең яшьлегенең кадерен бел, инде картайган шихәтле. Да, яшь вакытта кешенең инде зикене дә яхшы, сәламәтлеге дә яхшы, көче дә бар, куаты да бар, картайгач андый нәрсә юк, ул югала. Шушы син үзенең яшьлегеңне куллан дигән Аллаһ юлында. Яшьлек киткәч андары куллана алмыйсың. Үзенең бай вакытының кадерен бел, факирлек килгән шихәтле. Бай вакытта син мәчеттә сагаласың, юлда сагаласың, шишмәләрдә ит аласың, мәсәлән, ифтарда үткәрә аласың. Но синең кулыңнан байлык чыккангач, шушы савапны эшли алмыйсың. Андары теге дөнья үкенәчәксең дигән инде. Тагын бunda хадистә килә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу вакытында кадер теге тормышның кадере буенча Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, шундый сорау бирде сахабаларга. Самый яхшы гомер нинди дип сорый? Озын гомерме или кыска гомерме? Ул җавап бирде, озын гомер изелектә үткәргән дип килә. Самый начар гомер, озын гомер начарлыкта, гунахта үткәргән. Әгәр дә син изгелектә үткәрәсең икән гомереңне, синең өчен озын гомер күбрәк, яхшырак. Чөнки син еллар барган саен күбрәк саваплар җыя аласың. Гунахлар куллансаң, ул вакытта озын гомер булган саен син гунахларны арттырасың гына шул вакытта. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу вакытында 2 кеше килеп исламны кабул итәләр бер үк вакытта. Берсе сугышта вафат була, шаһид була. Икенчесе 1 елдан соң өйдә вафат була. Бер сахабасына төшкә керә, икенчесе вафат булганы иҗмакка иртәрәк керә. Бу килә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу шундый сорау бирә. Ничек инде ул бит соңрак үлде динчә, ул иртәрәк иҗмакка керә ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу шундый җавап бирде. Ул ди 6000 рәкъәгать намазга күбрәк укыдымы ди, фарызны ди, күбрәк укыды ди, 1 ел эчендә 6000 рәкъәгать килеп чыга. Андары бер Рамазан айга ураза күбрәк тоттымы ди, күбрәк тотты ди. Аның аермасы ди, җир белән күк арасы ди. Ягъни 1 ел изгелек үткәрү, Рамазан айда ураза тоту, андары намаз уку, шушы 1 ел эчендә җир белән күк арасы иҗмахның дәрәҗәсе тагын да күтәреләчәк икән. Шуның өчен кадерле җәмәгать, шушы вакытларыбызның кадерен билик. Рамазан ае җитә, Рамазан аен кулланыйк, күбрәк изгелек кылуда. Үзебезнең тормышның кадерен билик, изгелектә кулланыйк. Буш вакытның кадерен билик, изгелектә кулланыйк, инде яшьлегеңнең кадерен билик. Бай вакытның кадерен белергә куша Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу. Андары сәламәтлек вакытның кадерен белергә куша. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк, ва ссамиъу дуа.